Бүгінгі дәрісінің темасы журналистика краш яки кринж деп атала. Не үшін шундай исем сайладық? Нәқ менә бір сөз белән әйттек, һәм бу сезгә аңлашыладыр дип уйлыйбыз, һәм ни өчен ул краш журналист, һәм ни өчен ул кринж, әйдәгез әле буларның барысын да бергәләп ачыклыйбыз әле. Журналистиканың барлыкка килү тарихына тукталыйк бераз. Журналистика безнең кайчан барлыкка килгән соң? Бу иң борынгы профессияларның берсе дип әйтим әле. Ул 18-нче гасырда ук барлыкка килгән. Ул Петр I патша указы нигезендә барлыкка килә. Ведомости гәзите ачылгач, менә шушы Ведомости гәзитендә Петр I патша үзе репортер була, үзе җитәкче була, үзе анда хәбәрләр яза, үзе мәкаләләр яза. Менә шундый патша журналист була ул. Бу әйткәнемчә 18-нче гасырда. Һәм инде татар журналистикасы кайчан барлыкка килгән соң? Әле менә аны белмәсәгез, менә бүгенге дәрестә белеп калыгыз. Безнең татар журналистикасы барлыкка килү тарихы ул беренче татар гәзите чыгу белән бәйле. 1905 елда безнең Нур дигән гәзит барлыкка киләме. Аны Гатаулла Баязитов дигән кеше нәшер итә. Һәм инде менә сез бу датаны бердә онытмаска тиеш. 1905 ел. Әле бу сезнең өчен бәлки яңалыктадыр. Киләчәктә менә шушы мөһим датаны онытмас өчен үзегезгә теркәп куегыз, чөнки ул сезгә гомер буена кайда укырга керсәгез дә кирәк булачак. Кем соң ул журналист? Димәк, журналист ул мәгълүматны җыя, эшкәртә һәм тарату белән шөгыльләнүче кеше. Димәк, безнең ниндидер мәгълүмат барлыкка килсен өчен аны кайдадыр күреп алырга кирәк, аны эшкәртергә кирәк, һәм аны аудиторияга җиткерергә кирәк. Әйдәгез бер мисал ярдәмендә сезгә аңлатыйм әле. Менә сез урамнан барасыз, дiyeyме? Урамнан барганда бөтен кеше каядыр ашыга, автомобильләр каядыр ашыга, сез мәктәпкә барасыз һәм күреп аласыз, ниндидер бер кош җирдә талпынып ята, канатларын хәлсез генә селкетеп, талпынып җирдә бер кош ята. Менә кемдер шушы кош яныннан битараф кына узып китәчәк, кемдер инде шушы кош янына барып, аны кулына алып, иркәләп, аның бәлки үз күзләре белән хәлен күреп, аның хәленә кереп, шулай ярдәм итәсе киләчәк. Димәк, әгәр дә сез журналист булырга телисез икән, димәк инде сездә ниндидер кызыксынучанлык бар икән, тирә-якны күзәтү дигән әйбер бар икән, сез нишләячәксез? Сез әлеге кош янына килеп, аның хәлен белеп, аны фотога төшереп, аның хакында бәлки ниндидер язма язып, мәктәп гәзитенә урнаштырачаксыз. Бу нәрсә хакында сөйли? Иң беренче чиратта сезнең бик күзәтүчән кеше булуыгыз хакында сөйли. Журналистка безнең нинди сыйфатлар хас соң? Һәм менә шушы мисал сыйфатында мин сезгә аны аңлатырга тырышырмын. Иң беренче күзәтүчәнлек дидемме? Киләсез, кошның хәлен беләсез, күзәтәсез, ни өчен бу булай булган, ни өчен бу кош, нәрсә булган аңа, менә шундый сораулар сезне борчый икән. Димәк, бу сезнең нәрсә, нинди булуыгыз хакында сөйли. Бу сезнең игътибарлы булуыгыз хакында сөйли. Менә кемдер үтеп китте, ул кошны күрмәде дә, сез иң беренче күзәтеп, шушы хәлне күреп алып, кош янына якын килеп, димәк, сез игътибарлыгыгызны игътибарлы дигән сүз бу вакыйгага карата һәм кызыксынучан дигән сүз, һәм иң мөһиме, сез битараф түгел әлеге вакыйгага. Димәк, менә бу журналистка хас иң төп сыйфатлар ул күзәтүчән булу, игътибарлы булу, кызыксынучан булу, битараф булмау, җаваплы булу, җитез булу һәм кыю булу. Җаваплылык хакында сез инде узган дәресләрдә дә бик күп белдегез дип аңлыйм мин. Җаваплылык ул безнең менә син шушы кошны күрдең, гәзиткә ниндидер язма язып чыктың һәм син шуның өчен җаваплы. Син аны ул хәлне дөрестән дә күрдең һәм сиңа инде монда бер нинди дә синең фотога, видеога төшереп алдың, әлеге хәлне сиңа беркем дә дәгъва белдерә алмый. Һәм җитезлек, һәм
син тиз генә мәктәпкә кайттың, шушының хакында тиз генә хәбәр язып алдың әйме һәм аны мәктәп гәзитенә урнаштырдың. Менә бу инде синең җитезлегең хакында да сөйли. Кыюлык нәрсә соң безнең? Кыюлык ул үз фикереңне белдерергә курыкмау. Үз фикереңне белдереп, һәр мәсьәләгә үз карашыңны белдереп, ниндидер менә шундый фикер формалаштыру. Журналист безнең краш булып чыгамы яки кринж булып чыгамы? Иң беренче ул журналист булуның нинди өстенлекле яклары бар. Иң беренче чиратта син дөнья күрәсең дигән сүз әйме? Дөнья күрәсең, син инде җитлеккән журналист булып өлгергәч, инде оста журналист булып өлгергәч, рәхәтләнеп командировкаларга чыгып китә аласың, илләр, җирләр гизә аласың дигән сүз. Шушы Татарстаныбыз буенча гына чыгып китсәң, син күпме районнарны, авылларны күрәсең дигән сүз, күпме кешеләр белән аралашасың дигән сүз. Димәк, бу әлеге һөнәрнең мөһим бер зур плюсы булып тора. Һәм инде төрле күнекмәләр үзләштерәсең дип яздым мин менә. Төрле күнекмәләр үзләштерү нәрсә була соң ул? Син монда журналист буларак каләм тотып язу гына түгел, син әле фотога да төшерә беләсең, видеога да төшерә беләсең, аны монтажлый беләсең һәм ниндидер техник чаралар ярдәмендә аны интернетка урнаштыра аласың, социаль челтәрләргә урнаштыра аласың, сайтка куя аласың. Күрәсеңме, син никадәр күнекмәгә ия булдың дигән сүз. Тагын бер өстенлекле ягы, син танылган кешеләр белән аралашасың. Танылган кешеләрдән интервью аласың. Инде алар синең осталыгыңны белеп, осталыгыңны күреп, тагын да сиңа мөрәҗәгать итәргә мөмкиннәр. Димәк, синең инде менә дус ишләрең күбәя, аралашу мөхит синең арта, җәелә, киңәя дигән сүз һәм менә журналист сыйфаты сиңа менә шундый өстенлекле сыйфатлар бирә. Киләсе безнең сыйфат анда киләсе плюс журналистиканың. Димәк, сиңа күп ишекләр ачык дигән сүз. Сине инде беләләр, синең авторитетың бар дигән сүз. Һәм инде син теләсә кайсы ишекне бәреп кирип, мин журналист, мин шушы вакыйганы ачыкларга килдем, әйдәгез миңа мәгълүмат бирегез дип, төрле ишекләргә мөрәҗәгать итә аласың. Шулай ук зыялы кешеләр белән элемтәләр бар дип яздым мин менә. Зыялы кешеләр, син бит инде төрле җитәкчеләрдән, бәлки депутатлардан, директорлардан әйме интервью аласың. Хәтта син президентлардан интервью алырга мөмкинсең һәм оста журналист булып бу эшне ахырына кадәр башкарып чыга аласың икән. Димәк, сине инде отып калачаклар, белеп калачаклар һәм синең шушылай итеп аралашу һәм зыялы кешеләр белән аралашу әйләнәң, түгәрәгең дә менә шулай үзеннән-үзе киңәя. Һәм бу инде сиңа игътибар һәм хөрмәт дигән сүз. Журналист буларак сине хөрмәт итәләр, игътибар итәләр. Хөрмәт һәм игътибар каян туа соң ул? Син, димәк, әлеге вакыйганы дөрес итеп, тиешле итеп, кирәкле итеп яктырттың дигән сүз. Күңелеңә ятышлы иҗади эш. Менә безнең инде узган дәресләрдә дә сөйләшкән бар. Күңелеңә ятышлы эш булгач, ул шул кадәр рәхәт. Эшкә барасың, килеп бару, әйме эшкә киләсең, килеп килү, андагы хезмәттәшләрең белән аралашу, рәхәтләнеп, алар белән бер дулкында булу, алар белән аралашып яшәү, менә бу үзеңнең яраткан темаларыңа язу, үзең яраткан чараларга язу, син бит әле чаралар хакында язу, син бит әле спорт журналисты була аласың, мәдәни күзәтче була аласың, бәлки син сәяси темаларны яктыртучы журналист булырсың. Менә булар барысы да синең күңелеңә якын икән. Димәк, син үзеңнең һөнәреңнән, үзеңнең шушы иҗади эшеңнән тәм табасың, ләззәт табасың дигән сүз. Әйдәгез инде хәзер без журналист һөнәренең кимчелекле яки кринж якларына тукталыйк әле. Нинди кимчелекле яклары бар икән безнең журналистика дөньясының? Димәк, син иң беренче кимчелеге ул билгеле бер вакыт кысаларында яшисең дигән сүз. Монда шушы эш көне сәгате билгеле булмаган һөнәрдә шушыңа керәдер әйме, син менә бүген кайттым да, бүген минем ял көне, мин бүген бер нәрсә дә язмыйм, миңа тимәгез, мин бүген төшермим дип әйтә алмыйсың. Син һәр вакыт игътибар үзәгендә, син һәр вакыт
бик һәрбер вакыйгага шундай фикер белдерергә әзер булырга тиеш. Бүген менә ниндидер хәл булды, сиңа шалтыраталар, менә ислам анда ләйсән, әйдә тиз генә шушы мәкалә хакында язма язып алырга кирәк. Син шунда бүген булырга тиешсең. Менә ул вакыйга бүген кич белән була. Әйдә син анда булырга тиеш, журналистларны чакыралар. Димәк, синең көнең дә, төнең дә юк. Ул вакыйга кич булдымы, иртән иртүк булдымы, син инде анда барып, әлеге вакыйга турында сөйләргә тиешсең. Һәм тагын бер кимчелеге дип әйтергә, мин моның күңел үзгәрешләре белән бәйле. Чөнки журналист кеше, әйттем бит инде, ул менә сез сәяси темаларны яктыртасызмы, бәлки сез балалар темасын яктыртасыздыр, бәлки хастаханәләр темасын яктыртасыздыр, һәм сезгә анда очрашырга туры киләчәк авыру балалар белән дәйме, юл һәлакәтләре булган икән, андый авариялар яна чыгып китергә туры килә икән, сезгә имгәнгән кешеләрне күрергә туры киләчәк, авыру балаларны, ятимнәрне, бәлки хәлсез, мохтаҗлыкта яшәгән әбиләрне, бабайларны күрергә туры киләчәк. Менә аларның сез барысында үзегезнең күңелегезгә аласыз, йөрәгегезгә якын аласыз, һәм менә шушы хәл инде бераз сезне киеренке менә шундый халәттә яшәтергә мөмкин. Шуңа күрә журналист инде ул иң беренче чиратта бик артык барысында күңеленә, йөрәгенә якын алмыйча эш итәргә тиеш. Бу синең һөнәрең, әйе, әлбәттә, бу бик авыр эш, ләкин тора бара син шушындай вакыйгаларны күбрәк күргән саен, син монысына да аның ияләнәчәксең. Һәм киләсе ул куркыныч шартларда эшләү ихтималы. Бу нәрсә дигән сүз соң? Менә хәзер махсус хәрби операция бара бит, әйме? Анда безнең эшләүче хәрби корреспондентларыбыз бик күп. Һәлакәт булган урыннарда эшләүче корреспондентлар бар, әйме? Менә ул бит куркыныч, димәк, сез ниндидер очракта, инде кайсыдыр очракларда үзегезнең сәламәтлегегезне куркыныч астына куеп, шушындый хәрби хәрәкәтләрдә анда булган вакыйгаларны яктыртырга, алар хакында сөйләргә, сез менә кайнап торган вакыйгаларның үзәгендә булырга тиеш дигән сүз. Һәм инде, әлбәттә, бу бик куркыныч һәм бәлки шундый дәрәҗәгә җитәргә мөмкин. Син кайчан сиңа ядрә тия, кайчан син анда чокырга төшеп китәсең, кайчан синең белән нәрсә буласын, белмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә куркыныч шартларда иҗат итәргә, эшләргә дә өйрәнергә туры килә. Кешеләрнең начар мөнәсәбәте дип куйдым мин, әйме, ни өчен начар мөнәсәбәте? Кешеләрнең бер караганда без журналистлар хөрмәткә лаек, игътибар үзәгендә булган кешеләр бит дидем. Журналистлардан бер ара курка башлыйлар. Һәм кешеләрнең мөнәсәбәте сиңа үзгәрергә мөмкин. Менә сез авылыгызда, районыгызда берәр вакыйга хакында язып чыктыгыз ди, һәм ул андагы җитәкчелек күңеленә бик ярамады икән, инде сездән үзеннән-үзе шүрли башлаячаклар, курка башлаячаклар. Инде сезне районга кайтарудан, бәлки авылга кайтарудан курка башларга мөмкиннәр. Чөнки, ислам кайта икән, димәк, ул безнең авылдагы берәр проблема хакында язачак, гәзиттә бастырачак, социаль челтәрләрдә сөйләячәк, һәм әлеге вакыйга турында хәбәр бөтен республикага, бөтен дөньяга таралачак дип алар курка башлыйлар синнән. Шуңа күрә бик сак караш барлыкка килергә мөмкин синең хакта. Шуңа күрә монысына да әзер булырга кирәк. Журналист һөнәренең кимчелекле якларында, уңай якларында барлап үттек. Шуның белән безнең бүгенге дәресләребез тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.